Зяп Лайф командасы каршы алабыз. Зәпәт тагын сәхнәдә яш килеп җитте. Эй, ярымфинал уенына без барып җиттек. Эй, аяк күзләр калтырый, йөртү күзләр ялтырый. Финалга үтәбез күркәч күркәч шатлыктан елый. Ярымфинал күпсәләргә вакыт юк, без башлыйбыз! Хәерле кич, дуслар! Күз алдыгызга китерегез, авылча ограбление. Так, бөтенегез дә ятыгыз! Бу ограбление! Илнар, бу бит авыл кибете. Шуннан? Акчаңы бир! Күз алдыгызга китерегез, ике егет әбиләренә карап ураза тота башладылар. Тукта, тукта, хәзер 20 минуттан гына ашыйбыз. Без рус дәресләрендә менә болай эшлибез. Картошка, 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 да, картошка. Трактор, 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 ага, Так, трактор. гына эшегездән генә эшләгез. Татар дискәтүкләрендә егетләр менә болай танышалар. Исемең ничек? Что? Исемең ничек? Света. Исемең ничек? Что? Керәшен булса булсын, зато татарча аңлый. Бу вакыт җитүен балалар түземсезлек белән көтәләр. И улыкаем, менә сиңа ун сум, кызыкаем, менә сиңа да ун сум. Әй сиңа акча калмады, мә сиңа сабын булсын. Сабын өләшә торган әбиләр. Акчалата гына бирегез, сез бит аны барыбер акчага аласыз. Кадерле дуслар, урамда яз. Тәти кызлар белән генә йөрегез. Зяплаев командасы, рәхмәт, дуслар!